Район үзәк дәваханасының ашыгыш медицина ярдәме бүлеге ниһаять үз ишекләрен ачты. Ул Татнефть акционерлык җәмгыятының гранты хисабына төзелде. Ковид нас научил уже относиться к своему здоровью чуть-чуть по-другому. Вот поэтому вы себя берегите, вы нам нужны. А так здание пусть прослужит долго, чтобы оно было удобно в обслуживании. Поздравляю с праздником! Ашыгыш медицина ярдәме хезмәткәрләрен район үзәк дәваханасы баш табибы Айдар Фатыхов та тәбрикләде. Я знаю, что вчера уже практически переехали, а сегодня вас всех с новосельем, с уважением, здоровья, друзья, совместной работы долгой и во благо здоровья наших заинцев, Заинского района, чтобы они всегда были довольны нашей работой. Спасибо вам. Ашыгыш ярдәм медицинада иң катлаулы хезмәтләрнең берсе узган елда Зәй халкына 16 меңнән артык беренче медицина ярдәме күрсәтелгән. Коллективта барысы 49 кеше хезмәт куя. Моңа кадәр аларга административ корпуста эшләргә туры килде. Хәзер исә фельдшерлар барлык уңайлыклары булган бинага күчтеләр. Анда 4 ашыгыш ярдәм бригадасы урнашачак. Шунда ук диспетчерлык хезмәте, ашхана, ял һәм юыну бүлмәләре булдырылган. Тантаналы чарада рәхмәт сүзләре җиткерелде, төзүчеләр бүләкләнде. Ашыгыш медицина ярдәме күрсәтү бүлеге өлкән фельдшеры Зоя Борисовага коллективка район башлыгы рәхмәт хатлары тапшырылды. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.